Южная хуҗалыгының алдынгы механизаторы Әхәт Сабиров һәм аның кебек узак еллар кырда эшләгән механизаторлардан да җир эшкәртүнең үзенчәлекләрен яхшы белүче булмастыр мөгаен. Чөнки узак еллар инде алар шул кырларны иңли. Хуҗалыкта җир эшкәртү техникалары гел яңартылып тора. Мәсәлән, яңа алынган салфорд культиваторы туфрак катламын әйләндермичә генә тирән итеп, тәүлегенә 60 гектар мәйдан җирне эшкәртә ала. Җирдән ничек эшкәртәбез, башлары шулай була инде. Үзебездән тора барсы да. Шанып ятыра керек, бізге бір кімде кетіріп те бермей, бүтін сөзі бізден. Бейінгі секенде ағылыклар әзірлеп бітіріп барабыз енді кезге шешуге. Арышырлығы да кезге бұдай. Әзір енді семенной инспекцияға үлттек текшіруге жер ішкертеміз. Жерлер кезгелер үшін ішкерте біткен. Шол шешір алдынан ғана предпассивный обработкаға жасаймыз да шешеміз. Шол кезгелер үшін. Язғылары енді ағылыклар әзірлейміз бейінгі секенде самай санып. И эшкәртәбез. Табигать игенчене төрлечә сыный. 4 ел рәттән корылык белән борчыса, хәзер көйеп яуган яңгырлары белән икмәкне җыеп алырга кымаучаулый. Язгы чәчү вакытында зур чыгымнар тотылса да, алган уңыш әллә ни куандырмый. Югыйсә булачак уңышның нигезе ныклап салынган иде. Көзге кыр эшләре дә вакытында башкарылды, игеннәр кышын яхшы сакланды. Яздан да артык зарланырлык булмады. Шуңа да киңәшмәдә аграрийлар көзге чәчү алдына җир эшкәртү технологиясенең нечкәлекләрен кабат искә төшерде. Җир эшкәртү техникаларының киләү нечкәлекләрен Казан дәүләт аграр университеты профессоры Александр Беленский җентекләп аңлатты. Оставить крупнее, ломайте, погнете раму, стойку и так далее, выбирайте. Министр урынбасары Илдус Габдрахманов белдергәнчә, барысында һава торышына сылтау ялгышлык. Иң беренче урыннарда эшне дөрес итеп оештыру зарур. Мәсәлән, уңышны җыеп алганнан соң дым югалганча туфракка өскә эшкәртү үткәргә кирәк. Төп максат итеп без куябыз инде. Күзгә бит, күзгә һәм кышкы чорларда дым күпчә инде. Кары белән дә, яңгыр белән дә аның күбе сагып китә. Менә беренче бурыч җир эшкәртүне дөрес итеп оештырып, күбрәк менә бу кышкы чорларда яуган карны, яңгырны уңыш өчен файдалану методларын, һәм икенчесен күзгә чәчүдә инде быелда күзгә культуралар бит үзләрен яхшы күрсәттеләр, корылык булса да уңышлар. Бүген 40 центнер бергән басулар да бар, оннан артыкны бергәннәр дә бар. Кемнеке фақат 15 центнер белән генә калды. Менә ул һава шартларында гаепле түгел, технологияның дөрес булмавы, технологияның яртык дип әйтәбез, зырваны технология шул булу сәбәп. Менә аңар да игътибар, нәрсәләргә игътибарга бирә кирәк. Күзгә чорда менә хәзерге эшли торган чорда нишләтеп 2нче елга бердән күзгә культураларны инде үтермичә исән килеш чыгарып, 2нче елга нишләтеп анда уңыш булдыру турында сүз бара. Быел Нурлат аграрийлары 19376 гектарда уҗым культураларын чәчеп калдырырга планлаштыра. Югары уңышның нигезе сыйфатлы орлык чәчүдә. Мәсәлән, узган елда хуҗалыкларда 1657 гектар оригинал сортлы культуралар чәчелгән иде. Әмма бу әле чик түгел. Хуҗалыклар бүген үзләрендә оригинал һәм югары репродукцияле чәчүлек материал булдыру белән мәшгуль. Бу юнәлештә эшне Нурлат сөте хуҗалыгы башлаган инде. Мы в достаточном количестве производим элитных семян для того, чтобы Без элиталы орлыклык материалны хуҗалыкларга җитәрлек дәрәҗәдә җитештерәбез. Проблема бер. Бүген үзебезнең орлык җитештерү технологиясен шундый кискен шартларга яраклаштырырга кирәк. Технологии производства зерна. Аграрийлар белдергәнчә, көзге чәчү алдыннан бергә җыелып сөйләшү һәм җир эшкәртү технологиясын кабат искә төшерү файдалы. Алдан әзерлекле булу комачалык итми билгеле. Киләсе елның нинди буласын кем белә бит әле.